Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Шефиуллина. Бүгенге программада. Ремонтсыз 33 ел. Кулшариф мәктәбе капиталь ремонт программасына кертелде. 1 сентябрьгә бинаны нинди үзгәрешләр көтә? 8 ел дәвамында үзенә хезмәт хакы яздырган, бюджет акчаларын сарыф иткән өчен бер мәктәпнең әлеге хисапчысына хөкем карары чыгарылды. 30 еллар баяннары һәм солдатларны фронтка озаткан Тальян гармун, Әлмәтлеләр уйнагыз гармуннар фестивалендә тагын ниләр ишетте һәм күрә алды. Кулшариф мәктәбен яңа уку елына матур үзгәрешләр көтә. Быел 7 шәһәр һәм 7 авыл мәктәбе капиталь ремонт федераль программасына кергән. Проектка эләккән учреждениеләр саны буенча Әлмәт районы төбәктә 1-нче урынны яулый. Яңартуга бюджеттан 500 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Гөлия Исрафилова үз мәктәбендә һәр кадакны белә. 1989 елда ул Кулшариф авыл мәктәбен төзегәннән соң кабул иткән. Хәзер 33 елдан соң бинада көтеп алынган ремонтны каршы ала. Уку кабинетларын, спорт залын һәм коридорларны капиталь ремонтлау федераль программа. Ашхананы төзекләндерү исә республика программасы буенча бара. Өстәвенә быел үсеш ноктасы планлаштырылган. Объекттагы төп эшләр исемлеге гадәти, су үткәргеч, электр һәм башка коммуникацияләр яңарачак. 35 миллион сумның эшкә бизәкләү һәм җиһазлар алуга тачаклар. Яңа парталар, өстәлләр, шкафлар һәм башка җиһазларга исә 5 миллион сум акча киткән. Ашханәне камилләштерүгә 5 миллион 800 мең сум акча сарыф ителгән. Барлык объектларда да төзүчеләр кыш ахыры, яз башында эшкә керешкән. Бу күләмле, шау-шулы һәм озак эшләр каникуллар вакытына туры килсен өчен башкарылган. Шәһәрнекеннән аермалы буларак авыл мәктәпләре үсеш ноктасы проектына да исәп тота ала. Ел саен анда 3-4 мәктәп катнаша. Төзүчеләр төп эшне 15 августка тәмамларга планлаштыра. Ай ахырына үсеш ноктасы да килеп җитәчәк. Фасад эшләре генә кичектереләчәк. Артык чыгымлы ди мәктәп җитәкчелеге. Тик хәзер мәктәпнең 102 тәрәзәсен дә кышларын җылтырга кирәк булмаячак. Иске агач тәрәзәләр урынына яңалары куелды. Мәктәптә барлыгы 150 укучы исәпләнә. Сыйныфта 20 кеше укый. 100 ярым мәктәп укучысына 14 укытучы туры килә. Шуларның берсе Гөлия Таһир кызым. Ул химия һәм биология укыта. Ә мәктәптәге барлык мөгаллимнәр аның элекеге укучылары. Кулшариф һәм шәһәр арасы 8,5 километр тәшкил итә. Машинада 14 минут эчендә барып җитәргә мөмкин. Әлмәтләрне бу авыл мәктәбенә җәлеп итә дә инде. Директор фикеренчә, бераз булса да 1-нче сыйныф укучылары арасында ыгы-зыгыны кимитә. Яңа уку елына Кулшарифтә 16 1-нче сыйныф укучысы җыелган. Баулыга эш сәфәре белән Татарстан яшьләр эшләре буенча министрының 1-нче урынбасары Ринат Садыйков килде. Ул 1-нче социаль объектта булды, шулай ук балалар сәламәтләндерү лагерында яңа корпуслар төзелеше белән танышты. Ласточка балалар сәламәтләндерү лагеры 2022 елда лагерьләрне капиталь ремонтлау, реконструкциялау һәм төзү буенча республика программасына кертелде. Хәзерге вакытта бирдә 100 урынга исәпләнгән 2 яңа корпус төзелә. Эшләрне башкаруга 115 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Республиканың яшьләр эшләре буенча министрның 1-нче урынбасары Ринат Садыйков эшләрнең барышы белән танышты. Урында субподрядчы оешма вәкилләре белән аралашты. Төзүчеләр сүзләренчә, хәзерге вакытта төзелешнең иң авыр өлеше җир эшләре алып барыла. Алар инде 75%-ка үтәлгән. Лагерьне төзекләндерү кысаларында КПП һәм яңа медпункт барлыкка киләчәк. Бирдә шулай ук амфитеатр һәм футбол корты да яңартыла. Пегас яшүсмерләр клубына 40лап бала йөри. Бүген ул республиканың иң яхшы клублары бишлегенә керә. 2020 елда Бирдә республика программасы кысаларында капиталь ремонт үткәрелде. Быел картинг клуб 2 грант тотты. Акчалар, машиналар һәм инвентарь сатып алуга тотылачак. Мөгаллим тренерлар белән очрашу барышында министр урынбасары клубның киләчәк үсеше концепциясе турында фикер алышты. Ватан яшьләр клубында министр яшьләр дөньясы үзәге коллективы белән аралашты. Бина республиканың яшьләр үзәкләрен ремонтлау программасына кертелгән. Киләчәктә объектны капиталь төзекләндерү көтелә. Үзен хәрби дип таныштырган виртуаль мошенник Әлмәттә яшәүче 66 яшьле хатын-кызны алдаган. Зыян күрүче кыргылдарга 309 100 сум акча күчергән. Быелның апрель айында ханым әбүнәчләре арасында билгесез иратны күреп алам һәм дуслар исемлегенә кертергә була. Бераз вакыттан алар языша башлыйлар. Ират чит илдә хезмәт итүен һәм тиздән отставкага бирергә ниятләвен әйткән.
2 атналы вакыт узгач мошенник эшкә керешә. Әлмәткә кайтырга юллама алу өчен дип ханымнан тиз арада 63,500 сум акча җибәрүен сорый. Ират өйләнергә вәгъдә итми, әмма Әлмәтне күрү теләге белән уртаклашам. Хатын-кыз аңа кирәкле сумманы күчерәм һәм кунакны көтә башлыйм. Соңрак мошенник янә 100,000 сум сорыйм. 20 июльдә зыян күрүчем, юлга акча җитми дигәч, Әлмәтле тагын 145,600 сум акча күчерә. Шушы сумманы җибәргәч үк пенсионер ханымга почта бүлегеннән нидер посылка алу өчен $3,000 күләмендә акча күчерергә кирәклеге турында хәбәр килә. Зыян күрүче шикәят төшә һәм полиция бүлегенә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара. 3 миллион сумның 9,000 Әлмәт районы бюджетын сарыф итү турындагы эш буенча хөкем ителүчем шул күләмдә генә акчаны кире кайтарган. Хөкем ителүчләр эскәмиясенә шәһәрдәге бер мәктәпнең элеккеге баш хисапчысы эләккән. Хатын-кыз мондый юлга басуның үз сәбәпләрен атады. 8 ел дәвамында якынча 20-50 мең сум. Эш материалларына ышансаң, шәһәр мәктәпләренең берсендә эшләүче элеккеге баш хисапчым үзенә шул кадәр хезмәт хакы өстәгән. Хөкем ителүчем тикшерү версиясе буенча 2014 елда җинаять юлына басам. Аның гамәлләрен җинаять кодексы 160 һәм 285, ягъни сарыф итү һәм хезмәт вазифаларыннан явызларча файдалану маддәләре буларак бәялим. Совершала она это преступление, потому что, как она сказала, бу җинаятларны кылганда гаепләнүче сүзләренчә 2 кечкенә бала үстергән. Туганнары, танышлары алдында бурычлары булган, ире эшләмәгән. Көндәлек тормыш хөкем ителүче җилкәсенә төшкән. муж у нее не работал, то есть она одна содержала всю семью. Хөкем ителүче вазифаи зат буларак барлыгы 3 миллион сумнан артык акчаны үзләштергән. Җинаять 160 маддәнең 4 пунктына эләгә. Максималь җәза 10 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Ике якта судтан йомшартучы шартларны кабул итүне сорый. Ул вакытта аның 2 кечкенә баласы булган, моңа кадәр хөкем ителмәгән һәм бәйләмәсе дә уңай. Суд якларның дәлилләрен игътибарга алып, үз карарын чыгарды. Хөкем ителүчегә 3 елга сынау срогы белән шартлы рәвештә 3 ел бирелде. 3 миллионга якын акчаны да кире кайтарырга кирәк булачак. Аларны шәһәр хакимияте гражданлык дәгъвасы аша түләттерә. Якларга хөкем карарына карата шикаят бирү өчен 10 тәүлек вакыт бирелде. Татарстанга Россиянең Азербайҗан берләшмәләре вәкилләре делегациясе килде. Казан, Яршалы һәм Лениногорск шәһәрләрендә кунакларны бай программа көтте. Әлеге сәфәр Лениногорск районының Берлек Азербайҗан милли мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Рамиз Мамедов ярдәме белән мөмкин булды. Азербайҗан делегациясе Татарстанга зур максат белән килгән. 3 көн эчендә алар 3 шәһәрдә кунак булып өлгерергә тиеш. Алда күпсанлы мәсьәләләр, тәкъдимнәр, проектлар буенча фикер алышу көтелә. Сәяхәт республика башкаласында башланды. Беренче булып делегация Халыклар дуслыгы йортында кунак булды. Директор Ирек Шәрипов белән танышты. Ул республикада һәм гомумән илдә Азербайҗан автономияләрен берләштерү мәсьәләсе турында ассызыклап үтте. Делегациясенең килүе дә әлеге максатка зур адым дип саный ул. Яршалыда исә шәһәр башлыгы Наил Мәхдиев белән түгәрәк өстәл утырышы узды. Ул шәһәр тарихы, КАМАЗ заводын төзү, икътисади уңышлар турында сөйләде. Наил Мәхдиев Яршалыда Азербайҗаннар җәмгыяте җитәкчесе белән достана мөнәсәбәтләрен дә билгеләде. Шулай итеп, алар бергәләп шәһәрдә Азербайҗан телен һәм традицияләрен саклыйлар. Азербайҗан делегациясенең эш сәфәренә нокта Лениногорскида куелды. Бу Рамиз Мамедовның икенче ватаны. Нәкъ менә аның ярдәме белән делегациянең килүе мөмкин булды. Беренче чиратта кунакларны Лениногорск шәһәре башлыгы Рәгат Хусаинов сәламләде. Комфортные города, я всегда говорю, в Татарстане самый лучший город Лениногорск. Лучший. Район, люди. Кунаклар арасында Россия Азербайҗанлылары төбәкара ассоциациясе вәкиле Мугасим Кәримов та бар иде. Ул милли китапханәдә 1 ел элек тәкъдим ителгән Азербайҗан в годы Великой Отечественной войны китабы авторы да әле. Ул тиздән икенче китапның чыгуын хәбәр итте. Лениногорск шәһәре Рамиз Мамедов җитәкчелегендәге Берлек Азербайҗан милли мәдәни автономиясе иҗтимагый оешмасы Россия һәм Татарстан Республикасы азербайҗанлыларның берләшү өстендә алга табада эшне дәвам итәргә әзер. Чөнки уртак көч белән генә зур үрләр яларга мөмкин дип оешма вәкилләре. Әлмәтләр 30-50 еллар баяннарын күреп, солдатларны фронтка озаткан Талиянны тотып карый алдылар. Музыка уен коралларын ремонтлау буенча мастер-класс, гармон көйләре, токмаклар һәм кызу биюләр. Уйнагыз гармоннар фестивале Нефть шәһәрендә шулай узды.
Республиканың көньяк чыгышыннан килгән 40-тан артык башкаручы «Уйнагыз гармуннар» фестиваль сәхнәсенә чыгарга әзерләнә. Әүлия моңнары коллективы Кушариттан килгән. Әлфия Гыйззатуллина профессиональ гармунчы түгел, ул сәүдә хезмәткәре. Музыка белән өлкән яшьтә генә шөгыльләнә башлый. Ханым өчен гармун ял итү коралы. Күңел көрлеге бирә. Bütün işlerden ayrılıp yol iterge. Yol bizim için o. Yine kızlar bilen biz. Biz bir köngüllü ütkərəbiz nelerini, yol günlerin, beyramlarını ütkərəbiz. Evliyəyə düşəbiz, şişmələrə düşəbiz, gümbələrə birgə yeribiz, jileklərə birgə yeribiz. Bütün biz bunlar şunda jıyılğan müzəyə başlı kilinləri. 8 кешелек коллектив 2 ел эшләп килә. Алар Казанда, Чаллыда чыгыш ясыйлар. Планда республикадан читкә чыгу. Biz jıyılıp ikinci yılga Kırım'a varıp anda bir 10 güngə yol etip, özümüzü күрсәтеп, jırlap, biyip qaytarga isəbimiz var. Баулы, Азнакай, Сарман ансамбльләре. Һәркем үзенең кабатланмас номеры белән килгән. Берәүләр сәхнәдә чыгыш ясаганда, икенчеләре репетиция ясый. Мисхат Нургалиев кулында кыңгыраулы Саратов гармоным. Ондылар иратта 4 исәпләнә. Аларның барысында башкорт остасыннан сатып алган. Қолга килгән корал уйнап халыктың күңелен күрергә тиеш. Моң бер кашанда сүрелмәсен. Һәр вакытта без аңа көч биреп, кирәк булып, халкыбыз өчен кирәк булып яшик. Гармоннарны ремонтлау буенча һөнәрче 20гә якын музыка коралы алып килгән. Бу күргәзмәдә аларны тотып карарга мөмкин иде. Уйнагыз гармоннар фестивале 20 елдан артык уздырыла. Ул бер генә тапкыр 2020 елда пандемия сәбәпле генә үткәрелми калды. Конкурс күпенә чаралар кебек үк онлайн үткәрелә башлады. Иҗади номерларны жюри һәм мәдәният хезмәткәрләре бәяләде. Фестивальдә 3 номинация – инструменталь башкару, бию һәм такмаклар конкурсы тәкъдим ителгән иде. Җиңүчеләр призлар, шәһәр паркы һәм ветераннар советыннан сертификатлар алдылар. Бу җомгада кичке сәгать 6-да әлмәтләрне һәм шәһәр кунакларын мәдәни мөхиткә чакыралар. Каракүз скверында Санкт-Петербург музыканты Евгений Красных гитарда уйнаячак. Балалар өчен күңел ачу чараларын Яшьлек скверында һәм Саулык паркында әзерләячәкләр. Драма театры артындагы фонтан янында Казан җырчысы Инсаф Ганибаев чыгышы көтелә. Шорлауыклы балалар янында музыка көллияты студентлары иҗади кичә оештыра. Студентлар скверында Олег Макряков җырлый һәм гитарда уйнаячак. Аның чыгышы шимбә көнне Татнефть янында да көтелә. Шул ук көнне 6 августта Яшьлек скверында бию фитнесы узачак. Драма театры артындагы мәйдан янында гитарда Евгений Красных уйный, шорлауыклы балаларда исә янә музыка көллияты чыгыш ясаячак. Саулык паркында балалар музыкаль программасы әзерләнә. Түбән Мактама мәдәният йорты каршындагы мәйданда гармония ансамбле, Нефть институты янында Рамил Шафиков төркеме тамашачыларның күңелләрен ачачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.